Дөньядагы хәмилдәге вазгыять нинди булуга карамастан социаль ипотека программасы үз көчендә калачак. Быел төзелә торган барлык йортларда элеккеге бәядән файдалануга тапшырылачак. Төзелеш материалларына бәя артса да, бу хәзерге вакытта төзелә торган торакка кагылмый диләр. Хәзерге вакытта Казанда социаль ипотека программасы буенча 15 йорт төзелә. Алар арасында Салават күпере микрорайонындагы әлеге генерал Мәхмүд Гәрәев урамындагы йортлар. Бүген безгә дәүләт торак фондында әйтүләренчә, әлеге йортларда торакның квадрат метрының бәясе үзгәрмәячәк, шулай ук процент ставкасы да элеккечә кала. Контрактлар заключены дип әйтеген, алар барсы да эшли, ничек нинди бәядән заключен, шул бәядән эшлибез. 10% беренче кертем шулай калды, 7% ставка үзгәрмәячәк. Бүгенге көндә төзелеп биткән йортлар или төзелеп бетергә якынлашкан йортларның бәясе 54 мең, ул тоже үзгәрми, шулай калачак. Яңа төзелә башлаган йортларның бәясен кызганычка каршы әйтә алмыйбыз, но тырышабыз шул ук бәядә саклап калырга. Моңа кадәр алынган социаль ипотека процентлары да үзгәрмәячәк диләр дәүләт торак фондында. 7% алган договорлар тоже үзгәрмәячәк. Банклардан да кайбер банклар үзгәртү өстендә алып баралар шуны. Безнең 7% кала алдан алган булсагыз да, яңа ала торганы да. Әгәр дә гаилә финанс хәле урлашу сәбәпле түли алмый башласа, алар торак фондына гариза яза ала. Керемнең кимүе махсус белешмәләр белән расланса, алар ипотека каникулларына җибәрелә. 2 ел элек пандемия чорында 300 гаилә әлеге мөмкинлектән файдаланган. Упростить жизнь нашим гражданам. Тагын бер яңалык, хәзер социаль ипотека гаризасын Татарстанның дәүләт хезмәтләре порталында онлайнда бирергә мөмкин. Сам по себе перевод услуг в электронный вид. Безнең максатыбыз хезмәтне электрон форматка күчерү генә түгел, иң мөһиме аны тизрәк башкару. Бүген порталда социаль ипотека акчасын түләргә, кабул итүгә язылырга да мөмкин. 2021 ел ахырыннан бирле 200 гариза килгән. Моннан тыш быел апрельдә социаль ипотека программасы буенча ана капиталы сертификатында файдаланып булачак дигәннәр иде. Тик аның вакыты үзгәрә. Кызганычка каршы бүгенге заманада дип әйтегендә, постановление үзгәрешләре 7нче редакциядә уже һаман согласование үтә алмыйбыз. Мәскәүдә кыенлыклар бар, аның өстендә эшлибез, җәйгә тәмамларбыз дип барбер өмет көтәбез. Киләчәктә планда икенче юнәлеш фатирны электрон рәвештә генә теркәү. Моның өчен күп функцияле үзәккә дә Росреестрга да барырга кирәк булмаячак. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.